Башкортостандан 500-ге якын бала Волгоградка барып кайтты. Махсус маршрут Бөек Кеңүдең 2 еллыгына арналгайны. Һаумыгыз эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсем Әйштанова. Программабыздың кунагы Тархан тур операторы Венера Беккожина. Венера, һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, Бөек Кеңүдең 2 еллыгына арналган был проект, ул ничек тормышка ашырылды? Нинди идея ул? Был проект безнең Куйбышев тимер юлы тарафынан булдырылган. Олар федеральный пассажирский компаниялар ушундай төрле вагон знаний дигән проекттар эшләйләр. Һәм менә иң беренче шул главный урок истории дигән проект шул Волгоградка балаларды Өфөннән алып бару проекты инде. Ул турда 4 туроператор оештырды инде. Иң беренче Мир без границ туроператоры, Крекс, НТК һәм Тархан без шунда катнаштык шул турды оештыруда. Балалар ничек хәйләп алынды, әле булар хатып алындымы? Был хатылы путевкалар булды инде. Онда балаларга ала, өлкәннәргә дә катнашырга була инде. Шуңа 460 кеше бит инде, ул да балалар да булды, өлкән пенсионерлар да булды безнең турда. Бөтәһенә лә кызыксынып шайтым, бөтәһенә күмәкләшеп, тупланып инде күңелле итеп йөреп кайттык. 500-ге якын кеше. Шулай бит. Улар өчен менә инде маршрут төзелгән, уларның барыһын да бер кешеләр әйтеп, Волгоградның тарихы менән таныштыру өчен. Оештыру бик яхшы булды. Бында озатканда бит инде оркестр менән теге шундай хугыш сырындагы йырлар, көйләрдә уйнап, Бирский стрельцы һәм Форвард реконструкция компаниялар шунда шунда экспозиция эшләнделәр бит инде. Балаларды шунда бөтә кунакларды теге хоралдар менән нәмәләр белән таныштырдылар. Полевая кухня булды бит, шунда иртәнсәктән кеше, етенән уже кеше килә озатканда шунда бутка ашатып тордылар кешеләрне, сәй сиреп, шунда кызыклы озату булды инде. Шунда уже киткәндә уже шайтып рухланып, нәмәшәп утырып бетәләр. 2 катлы поездлар бит инде. Балаларга беренче тапкыр күбе, икенче 2 катлы поездда баралар. Күптәр райондан килгәннәр. Безнең Белориттан булды, Янган таудан балалар булды, шунда Белебәйдән балалар булды, шартыпларга уже шундай нәмә инде теге, шундай сәяхәт, шундай нәмә мажара бит, шундай поездда баруы, шан поездда китеп барганда шул форвард реконструкторлары, солдаттары вагондан вагонга йөреп төрле мастер-класслар үткәрделәр. Корал турында, мылтык турында, форма турында, фляга, каска. Шундай төрле нәмәләргә шул кызыксыну булды инде балалар. Балалар вакытын буш үткәрмәде инде хәтта поездда. Викториналар, йырлар йырлатып, шунда китеп барганда шундай бөтәһен дә ялып итеп тордылар инде шундай нәмә. Уже темага индереп барлар бит инде күп хораудар, хоранлар нәмә. Кызыксыналар димәк балалар бу темадан. Балалар кызыксыналар. Әйткәндә ничә яшьлектәр инде улар? Менә безнең менә группалар, мин үземнең Даниярның классына алып киттем, балаларны үсмерләр. Үсмерләр, 12 яшьлек балалар бит инде. Күбе менә шул 10дан 15-кә тиклем балалар булды күбе. Туган ил, ватан тарихын өйрәнә башлаган усурлары ныклап. Менә безнекеләр әлбәттә ул тарихта бөек ватан һугышын өйрәнмәйләр, но улар барыр кызыксынып хораудар инде менә улар теге алдан укып килгәннәр бит инде күбе, уже шунда барабыз тигәс, әзерләнгәннәр. Шуңа кызык булды. Тегендә барып биткәс, бөтәһендә шу автобусларга бүлеп утыртып, һәрбер автобуска үзе программаһын сап китте. Без каланың тарихын менән дә таныштык бит инде, ул Царицын, Сталинград, Волгоград уже исем булган бит инде каланың шу борынгы тарихы менән дә танышып, һәм әлбәттә шу бөек вакыттан һугышындагы шул именно Сталинград. Максат шул ине, Сталинград һугышының тарихын бик шундай нисек ентекле таныштырдылар, дөйем информация бирелде. Шу хәтлем менә проникновенно әйтәм инде менә башкортта шунда прям балалар кайберләре прям истәр итеп тыңлалар инде. Ничә нөктә булды Волгоградның үзендә? Без Сталинградская битва панорамаһын барып каранык бит инде, онда булдык. Шан Мамаев курганга бардык. Мамаев курган это ул айрым инде бер нәмә тарих, ул бер айрым тур, айрым маршрутта булырга мөмкин. Уны айрым бер ярты көн генә карарга булыр инде онда, чөнки онда бик нәмә күп информация бирелә. Шу 2 сәгатькә әзрәк булды инде бит инде прям теге
Демәк, был таныштыру турыгынан булды дип әйтергә мөмкин. Бер көнесендә булды бит. Без иртән килдек тә, кискә тиктем шул каланы йөрнек. Балаларга информация бик күп булды, но бик кызыклы, бик прям тыгын булды бит инде шунда шул вакыт шуга күбе тәэсираттар көсле булды. Тәэсираттар көсле дип әйтәм инде, чөнки менә Сталинград хугышы панорамаһында, эргәһендә теге мельница, Павлов өйендә, бит инде шунда прям тоже одагы тип интекләп тоже һөйләнделәр. Балалар шул менә әсмин менә аерымсаты гит балаларга менә хугышта шул булган балаларның тарихаша иткерә бит информация менә шунда бәлки балаларның язмышы турында шунда. Тәэсире көслерәк демәк. Шуны балалар күбрәк истә калдырган. Менә шундай харалар. Волгоград, Сталинград хугышының тарихы ул Башкортостанга ла бәйле, чөнки беләбез Башкортостандан үзебезнең 112-нче Башкорт кавалерия дивизияһы, уны азат итүдә катнашкан Өфө кызлары тиләр, уларда 3000-гә якын кыз Сталинград хугышына юлланган. Моны ашларга бәйле ниндидер унда ошондай урындар бармы Башкортостанга бәйле? Сталинград битваһы, Сталинградская битва дигән музейда безнең шул 112-нче кавалерийский дивизияның стенды бар. Шунда һөйләнгән фотолар безнең шул Шамратов генералдың фото. Хәзерге менә безнең Шамратов генералга памятный менә һәйкәлдән шуның фотолар шунда бар, информационный стенд шунда бар музейда. Барып күрергә мөмкин димәк. Барып күрергә мөмкин. Анда информационный алып була безнең менә безнең Башкортстанның өлеше унда бар күрәтелгән. Нисек барырга? Бундай тур тагыла буласакмы? Әлегә вакытта 12 апрельгә ул тур куелган. Ләкин уже урын юк инде унда. Хатып алып бетелгән инде. Но менә без йөрибез бит статустарга информация халкас уже безгә шу хәттем кеше менә хорау бирә башланык нисекләргә. Алабер сентябрь айына, сентябрь адагына тагын бер шундай поезд куеласак. Менә әлегә 26 сентябрь булырга тиеш. Хату асыласак инде әле пока шул алдан язабыз кешеләрне, теләүчеләрне. Ну, был проект вагон знаний дигән проект, улар төрле яктарга йөриләр. Волгоградка түгел димәк. Ундай проекттар безнең тагы нинди калаларда барып күрергә мөмкин? Екатеринбургка бар ундай проект, Екатеринбург калаһына, Карелияга, Ешкаралага, вот шундай проекттар, шундай калаларга йөриләр, төрле калаларга. Кызыксаң, димәк, шундай илһәрлек маршруттарын табырга була Россия буйлап, шулай бит? Россия тимер юлдары, уларны менә шундай поездда сәяхәт итеп оештыралар. Уларның прям айрым теге поехали поездом дигән программа бар, шунда төрле программаларды мәгълүмат алып була. Һез туроператор буларак үзегез ниндәй маршруттарды, ниндәй сәфәрләрдә кәңәштернегез тамашачыларга? Кайда барганда буны шундый илһәрлек рухы менән күңелде баятырга була? Быел шул Еңеүҙең һикәньлегенә әлбиттә бөтә шундай һугышта катнашкан калалар бөтәһе нык әҙерләнәләр бит инде. Менә Волгоградта ла күп шундай эштәр алып барыла, бөтә нәмәне матурлап теге уже әҙерләйҙәр теге Еңеү көнөнә. Һәм әлбиттә шундай теге Санкт-Петербург, Мәскәүдә лә бит инде төрле шундай нәмәләр була бит байрам экспозициялар әҙерләнәләр шундай. Һәр бер калага баруына кызыклы булыр быел дип уйлыйм. Димәк, мөмкинлекте кулдан ысҡындырмаҫҡа, Бөйөк Еңеүҙең һикәньлегенә әҙерләнгән ҡалаларҙы барып күрергә мөмкин. Рәсәй буйлап сәйәхәт иттегеҙ, шулай бит? Быйыл ҡыҙыҡлы. Һеҙҙең үҙегеҙҙең дә айырым ошондай илһәрлек проекты бар, шулай бит? Ул да булһа, бына мәктәп уҡыусыларын кесе ватанын өйрәнергә, ынтылдырырға маҡсат ҡуйған шундай бер проектығыҙ бар. Ул әлеге ваҡытта тамамланды. Шулай да ниндәйҙер ниәттәрегеҙ бармы уға ҡағылышлы? Быйыл беҙ ул проект Беренселәр хәрәкәте ярҙамында үткәрелде. Был 2 йыл буйы шулай уҡ өйрәнеп киттеләр һеҙҙең был проектығыҙға. Өйрәнделәр һәм беҙ быйыл конкурсҡа биргәнбеҙ ул проектты. Шул көтәбеҙ инде. Һөҙөмтәләһен апрель башында булырға тейеш. Ала бирһә, быйыл тағын үткәрергә ниәт бар. Беҙ быны быйыл региондар араһында, Урал, Волжск-Уральский региондар араһында Рәсәй кимәленә сыҡтығыҙ. Онлайн этап үткәреп, һәм бөтәһендә Өфөлә йырға уйлайбыҙ.
Демәк, киләһенеңтә Мәскәү түгел, Өфө буласак. Әйе, бөтәһендә беҙ Өфөгә йып, финалды Өфөлә үткәргән. Өфөлә бына Волга буйы, Урал буйы төбәктәреннән килгән ҡунаҡтарға күрһәтерлек матур-матур урындарыбыҙ күпме? Турҙар бармы? Әйе, Алла Башҡортостан белән таныштырып, унда 3 көндәк программа эшләп, шуға уларҙы шундай экскурсионный тур эшләргә ниәтләйбеҙ. Алла бирһә, көтәбеҙ инде беҙҙең һөҙөмтәһен конкурстың. Еңеү теләйбеҙ һеҙгә был конкурста һәм Рәсәй халҡын, үҙебеҙҙең Башҡортостан халҡын да республика менән таныштырырға. Шулай бит. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, илһөйәрлек маршруттары тураһында беҙ Тархан туроператоры Венера Бикҡужина һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт. Һау булығыҙ.